Достар, инде көтүчүлөр үчүн менден бир нече лайфхак, бир сүрөгө тормуш тажрыйбасы деп айтсак да, булай инде иң биринчи чиратта мында һәр вакытта дагы аяк астын карап бирә керек. Ни өчен дигәндә, мында бүтән җирдә мина, басу тулы мина, мында кайда карасаң да мина. Бүтән җирдә мина. Аз гына бер ялгышадым һәм инде синең тормышың бик авыр хәлдә калырга мөмкин көне буена. Инде икенче киңәш, бу инде җирдә яткан, менә шундый түгәрәк формадагы шоколад конфетлар күрсәгез, бер дә бу конфетларга ышанмагыз, бу шулай ук ялган. Моны инде авызыгызга калып караганнан соң, сез ахыры бик начар булуын, ул шоколад түгел, инде башка әйбер булуын аңлап алырсыз. Шулай ук тагын бер лайфхак дуслар. Һәр вакытта сыерлар белән сөйләшергә кирәк. Ул инде мондый рахсызлар мәсәлән. Бер. Шулай чыгасын да, берлап берсен. Берлды, молодец. Шулай инде бер вакытта сыерлар белән сөйләшергә ялтырмагыз. Ну сүгенмәгез. Так дуслар, чыбык атканда башта, менә бай чыбыкны бер алга сузабыз әйме? Аннары килеп менә бай артка. Һәм аннары менә шулай. Күрдегезме, тагын башта бер алга, аннары бер артка, һәм